Yıllar узган сайын гомер кадерләре кишәя. Аның мәгънәсен дә тирәнтен аңлый башлысын икән. Бүген сезнең парлы тормышыгызның алтын туе. Yıllar sınavına biрешмәгән, олы мәхәббәтнең, хөрмәтнең, ышанычның чагылышы булган матур көн. Масиевка авылында яшәүче кадерле кешеләребез, апабыз һәм җизнәбез, Давыдовлар гаиләсе, Шөкүр Абубекирович һәм Фәүзия Ахатовна 50 ел бергә кулга-кул тотынып матур гомер кичерәләр. Алтын туйлары белән чын күңелдән котлап, бүген аларны без, сеңелесе Забирова Хадия Ахатовна, кызы Эльмира кияве Марат, кызы Иркә, оныгы Альбина, оныкчасы Лилиана котлап, җылы теләкләребезне җиткерергә ашыгабыз. Кадерлеләребез, күпме еллар үттегез дә, күпме сулар кичтегез. Тормышны да бер мактадыгыз, бер сүктегез. Авыр мизгелләрдә дә бер-берегезгә терәк, бер-берегезгә кирәк булып ярты гасыр яшисез. Туганнарыгызны якын итеп күрә белгәнгәдер, безнең күңелләр һәр вакыт сезгә тартыла. Сез олы җанлы, киң күңелле кешеләр булып, безгә һәр вакыт ярдәм кулыгызны суздыгыз. Авырлыкларда да, шатлыкларда да безнең белән булдыгыз. Сез бер-берегезгә таяныч, тормышка гашыйк булып, шатланып гомер итә беләсез. Үрнәк булырдай балалар тәрбияләгәнсез. Тормышның нинди генә авырлыклары булмасын, бирешмәдегез, сынмадыгыз, сыгылмадыгыз, намуслы хезмәт юлы үттегез. Алдагысы да шатлыклардан, якты аяз көннәрдән генә торсын. Исәнлек һәм күңел тынычлыгы телибез сезгә, кадерлеләребез. Сезгә булган рәхмәтләребезне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Безнең өчен һәр чак үрнәксез, кешеләргә ихтирамлы булдыгыз. Сезгә сәламәтлек, озын гомер, шатлык, куанычлар, гаилә бәхете телибез. Бер-берегезгә булган җылы хисләрегез, улыгайган көннәрегездә дә югалмасын. Иңне иңгә куеп, ярты гасыр тату гомер кичергән кебек, алга таба да пар канатларыгыз кайрылмасын. Балалар игелеген күреп, узак еллар гомер кичерсәгез иде. Җирдә яшәү сынау бит ул диләр. Авырлыкны бергә җиңдегез. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, алтын туегызга җиттегез. Ходай биргән олы бүләк бит ул, тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Тормыш йөген бергәләшеп тарту ямьләндерә яшәү мәгънәсен. Шатлыклар да, әрнеп елаулар да бергә кичерелгән һәммәсе. Кем сокланмас сезгә карап бүген, Субханаллах, күзләр тимәсен. Ходай сезгә үзе ярдәм иткән, сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек, ныклы юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Насыйп булсын бала оныкларның игелеген сезгә күрергә, һәм безгә дә Ходай язса иде, бриллиант туегызга килергә. Хөрмәтле Давыдовлар гаиләсе, якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Эй, хәтерсез, мәтрүшкә салырга онытканмын икән. Каршы, картайдың шул инде. Бар иде бит синең дә ут кебек матур чакларың, Табигатны һәр көнедә җылы аяз тоела. Күңел кояшы әгәрдә сүрелмәгән вакытса. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга. Янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә,
Дус туганнар сау сәләмәт. Шул зур байлык дөньяда ник бейеми юлдырыйк бит. Көчләр барда җаннарда. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Gürlep kürek yaşar